балаларның тавышын ишетәсе килә. Бик еш звонить итә, когда есть даже на передовойда булганда да шалтырата. Her batır irat yenəşəsində batır xатын qıstıra deyip yuqqağına әйтмәгәннәр. Бүгенге очрашуга әнә шундый гүзәл затлар җыелган иде. Альбина Зайнетдинова махсус хәрби операциягә ире Русланны озаткан. Ул Түбән Кама үзәк хастаханәсендә транспорт бүлеге җитәкчесе булып эшләгән. Телефоннан сөйләшеп торалар. Әнисенә дә шалтырата, туганнарына да шалтырата. Анарга ул кирәк. Әйтәм бит, безнең бик зур гаилә, минем ягыннан да, аның ягыннан да, шунарга ул үзенең әбисенә дә шалтыратты бала. УАЗик алдык үзебез җыелышып, бик күп дуслар, туганнар җыелдылар, акча җыйдылар, бик күп булыштылар. Әлфия Шакирова 27 яшьлек улын озаткан. Егет Бөгелмәдә медицина хезмәткәре булып эшләгән. Үзе киткәч улы туган. Бала табы йортыннан чыгышка үзе ялга кайтып китә. Хәзер телефоннан язышып торалар. Әйтер, все әйбәт. Бүтән бер әйбер әйтми, просто әйтер, әйбәт, аның бала туды. 2 февральдә менә бала туды, малай туды. Мин әби булдым. Бүгенге очрашуга 47 хатын кыз чакырылган иде. Алар махсус хәрби операциядәге медицина хезмәткәрләренең әнисе яки хатыны. Монда җыелып, гаиләләрдә килеп туган көн күреш мәсьәләләр турында сөйләшәләр. Кемгәдер балалар бакчасы, кемгәдер башка ярдәм кирәк. Безнең төп мөнәсәбәт без ярдәм итәсе килә. Алар җыракта булганда гаиләгә ярдәм кирәк, йортка ярдәм кирәк. Балалар үсә, тормыш урынында тормый ул. Күп очракта ярдәм хәрби хезмәт өчен түләүләр тернәкләрне узу белән бәйле була. Моннан тыш Лисичансктагы халыкка Татарстан табиблары барып медицина ярдәме күрсәтә. Для проведения медицинских осмотров. Медицина тикшеренүләре уздыру өчен анда мобиль сырхаухана җибәрелде, ул үзен аклады. Анда эшләүче белгечләр арасында ир-егетләр дә, хатын-кызлар да бар. Лисичанскидагы хезмәткәрләребез балаларын да күп карады. Гомумән халыкны карап, тикшереп торалар. Махсус хәрби операциядә хезмәт итүчеләрне дәвалау өчен Татарстан фонд булдырган. Эта помощь она идет. Ул ярдәм һәр даим оештырылган. Нинди дарулар кирәклеген барлап, исемлек төзибез һәм булган ихтияҗга карап, тиешле урынга илтеп тапшырабыз. Весеннего настроения. СВОдагы хәрби Вадим Горбунов бүген әнисен видеоэлемтә аша тәбрикләде. МКД табибанда 4 ай элек киткән. Наши сыновья. Безнең улларыбыз анда барып гаиләсен, балаларын саклый, ватан мәнфәгатен яклый. Ә без монда аларның исәнлеге өчен дуга кылып торабыз. Фельдшер Фәнис Мәрдәнов әйтүенчә, аңа исән-сау әйләнеп кайтырга якыннарының дугасы ярдәм иткән дә, махсус хәрби операциядә әсирлеккә төшкәч, оннан чыгу өчен моннан күп көч куялар. Бөтенесенә телим чын күңелдән сабырлык һәм шанырга кирәк иң беренче безнең җиңүгә. Әниләргә, кызларга, хатыннарга үзенчә ирләрне көтәргә һәм ярдәм итәргә. Илдар Сафиуллин, Наил Абдуллин, Яңа Гасыр каналы.